Yumşak su, yıgırık su, sen meni şistayu. Bir tapta kalmasın, bitlerim ollansın, kullarım ağarsın, dişlerim tozarsın, ağzım yılmaysın, kulağım tınlasın. Yumşak su, yıgırık su, hemmesin şistayu. Mene şulay, yuva yuvilgan, sabun suda yok bulgan. Dostum, sen de bit kulыңны her vakit yu. Әміне бүгін үйренесі хәрефебіз өзігіне bir сөз ясый. Ю. Әйе, ю. Бүгінгі көңілі әлифба дәрісінде Гүлфия апа сені қалын да, нішке де болырға ярата тұрған ю хәрефін үйренерге шақыра. Бүгін тағы да көбірек сөзлер білірсің. Юл, юлшы, аю, юлбарыс сөзлерінде ю қалын болып әйтіле, ишетіле, чөнки бұл қалын әйтілішлі сөзлер, қалын авазлардан тұралар. Әміне юке, бию сөзлерінде ю нішке болып ишетіле, чөнки бұл нішке әйтілішлі сөзлер. Хәзер язуға күшәбіз. Иң беренче басма хәреф. Нинди қызық. Әйдәле, bir сызықны асқа таба төшерәбез. Уртасында тағын bir сызықны туры итеп сызып қуябыз. Офық кебек, әйме? Хәзер о хәрефенә охшаган түгәрәк кебек. Әйдәле, шушы түгәрәкне ясыйк. Менә шушы уртадан ясый башлыйбыз. Түгәрәклибез асқа таба, өскә таба күтәрәбез дә уртага тоташтырып қуябыз. Менә шунда ю булды. Басып тора, әйме? Bir сызық һәм түгәрәк кебек. Әйдәле, язма хәрефне карыйк. Мысы тағында қызығырақ, түгерек. Әйдәле, кішкене ырғақтан башлыйбыз, өстән. Менә шулай аны өскә күтәрәбез. Хәзер асқа төшерәбез. Әзгенә түгәрәкләп өскә таба менгереп җибәрәбез. Хәзер өстән асқа таба түгәрәк ясап төшеп китәбез. Аны түгәрәкләп менгерәбез дә өстән тоташтырып куябыз. Менә шундый ю хәрефе булды. Әйдә, биеп алабыз. Минем сиңа мәкаль әйтәсем килә әле. Юлга чыксаң, иптәшең үзеңнән батыррак булсын. Ягъни юлдашың, синең белән бергә баручы кешең батыр да, юмарт та, гыйлемле дә, батыр да икән. Барыр юллар җиңел һәм рәхәт булыр. Син монда юл, юлчы, юлдаш сүзләрендә дә ю авазын ишеттең. Күрәсезме, сине?
Юына, чистарына. Ул кунакка барамы? Ник юына, орына? Йомшак тәпие белән битен әйбәтләп сөртә. Ул шулай һәр вакытта үзен бик чиста йөртә. Барыр юлларың имин булсын. Кадерле дустым, сине киләсе дәрестә көтеп калам. Ә хәзергә сау бул. Башыңны мендәргә кой. Кулыңны булай. Кой. Ягыңны булай. Кызым, әйдә кунакка барабыз. Матур күлмәкләреңне ки. Әти, шулай җиңел генә түгел. Миңа әлем аюларны яткырырга кирәк. Син дә аргансыңдыр. Кир аның өстенә яткырыйм әле сине. Әли-бәли итәр бу, мәдрәсәгә китәр бу, тырышып сабак укыгач, алим булып җитәр бу, тырышып сабак укыгач, алим булып җитәр бу. Салкын. Әнинең яулыгын юрган итеп ябып әле. Дип беркемгә дә әйтмәгез. Хәзер мин юккә шәй шертәм, тамагы бер дә авыртмас. Мондый шәй бит булмый. Хәзер аюкаем. Сиңа шәй ясыйм. Хәзер аю. Хәзер аюкаем. Хәзер. Инде шәй алып киләм. Хәзер аюкаем, утырдым инде. Хәзер. Яулыкка да түктем, аюга да түктем. Сине давалым дип, әнинең яулыгын буядым. Зөбәйдә, яраткан уенчыкларың алай каты кычкырмыйлар. Не булды? Моны хәзер юырга кирәк бит. Юарга дигәндә мин һәр вакыт беренче. Яле, бирәле, туктале. Мин сиңа моны юып бирсәм, син ни эшләячәксең? Минме? Мин югарык менә сүзләр әйтермен. Аю, ютәл, юрган, ю. Афәрин, Зөбәйдә. Ю булгач, юам инде. Ура! Чиста! Рәхмәт, ю хәрефе. Аюларны кем юа? Юа, нинди аю, нинди ю, кызым. Аман киенмәдеңме ни әле? Әнинең яулыгын күрмәдеңме? Миндә. Сизмәделәр бугай. Безгә лайклар куегыз. Пычраткан әйберләрне юыгыз. Кызым, әйдә тизрәк соңга калабыз, кызым.